Хәзер без сезнең игътибарга язучы Ибраһим Газыйның «Югалган Мәрзия» дигән әсәре буенча эшләнгән радиокомпозиция тәкъдим итәбез. 1970 еллар башында әзерләнгән бу тапшыруда Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары Зәйтүнә Халиуллина белән Фатих Кулбарисов катнаша. Ноябрь башларында Украинада җан биздергеч ямьсез көннәр була. Шалама болытлар салына-салына агач башларына хәтле төшеп, җирдәге ләшкелдек томан белән тоташалар да, вак иләктән иләгән кебек тәүлекләр буе сирәләп торалар. Кая гына басма, анда су чытырмый. Кая барып ышпланма, аннан җилкәгә су тама. Киемнәргә генә түгел, бәгыргә хәтле яңгыр суы сеңәдер кебек. Иртәдән бирле яңгыр астында килә, чыланмаган бер генә җирендә калмады. Фуражканың кырыйларыннан тамчы тама, шинелемнән кайнар пар күтәрелә, аякларыма пычрак иңгән. Адым сайын диярлек туктыйм да, итегемә ябышкан пычракны атып торып җибәрәм. Аннары тагын әкрен генә алга китәм. Утырып ял итәсем килә. Тик уч төбе хәтле генә дә коры җир юк. Авыл күренде. Картаны шарып карадым. Самодурова булырга тиеш. Бу авылдан соңда миңа әле 30 километр барырга кирәк. Юк, бүген җитү турында уйларга да ярамый. Шушы авылда гына кунармын ахыры. Аякларымны көчкә стрәп, урам авызына килеп кердем. Дөресрәге, элек урам булып та хәзер кара күмерләр генә өелеп калган җиргә. Бу снаряд я бомба төшеп янмаган. Фашистлар чигенгәндә шулай яндырып киткәннәрдер. Чигенгәндә алар гел шулай итәләр. Бер авылның сыер көтүен пулеметлар белән кырып киткәннәр иде. Без барып кергәндә сыерлар кырда күбенеп яталар иде. Аннары аларның тагын мондый яман гадәтләре дә бар. Чигенер алдыннан махсус отряд тәрәзәләргә автоматтан сиптереп йөри. Билгеле инде алар моны тәрәзә пиаласына кунган чебенне үтерү өчен эшләми, чигенү ачуыннан ичмаса хатын-кызларны, бала-чагаларны күбрәк кырып китик дип эшлиләр. Күрәсең, бу авылда тәрәзәләргә ату белән генә канәгатьләнмичә, урамы белән яндырып киткәннәр. Монда кирип кунарга түгел, яңгырдан ышыкланырга да урын юк. Элек урам булган җирдән әкрен генә барам. Як-ягымда сөрөмле кара мишләр басып кала. Авылны урталай ярып узган коры елга каршына килеп җитәм дә туктыйм. Теге якта йортлар исән. Берничә мөрҗәгән төтен дә чыга. Әнә, бер кыз кияндә чиләк белән су алып кайтып килә. Сеңлем, теге якка туры юл бармы? Әнә тегендә сукмак бар. Күрәсезме, абый? Күрәсезме? Әйе. Рәхмәт сеңлем, рәхмәт. Кеше бакчаларыннан йөрергә яратмасам да, туры юл шул дигәч, киң шокыр төбенә, мондагы әйтсәк, балкы төбенә тая-тая төшеп китәм. Аннары очларында гына яшел яфраклар эләгеп торган вак агачлар арасыннан үргә таба менә башлыйм.
Кинәт ниндидер көзге чәчәкләр арасында язылы таш күрәм. Якынрак барып карыйм. Кабер ташы. Кайсы бичарасы ята икән инде монда. Ташның битен каплап торган чәчәкләрен кулым белән аралап, язуга иеләм. Бу нинди мөгъҗиза? Гарәп хәрефләре белән татарча "Сөекле кызыбыз Марзияга" дип башланып киткән язу. 1943 елда Украина илендә татарча язылган кабер ташы. Донбасстагы шахталарда, заводларда татарларның күп булуын белә идем. Ләкин бит бу Донбасс түгел, Көньяк Украина. Монда шахта да юк, заводлар да юк. Кем булган икән соң бу кыз? Ни өчен аны бирегә текә яр битенә күмәс иткәннәр? Нинди язмыш аны Көньяк Украина туфрагына китереп ташлаган? Кемнән дә булса сорашып беләсем килде. Таштан күзләремне алып тирә-ягыма каранам. Бер кеше дә күренми. Аруымны да онытып, тиз-тиз сукмак буйлап менеп киттем. Башына капчык бөркенгән, кулына чыгып тоткан ялын аяклы бер хатын бакчадан чыга. Сукмак буйлап минем каршыма төшеп килә. Исәнмесез? Исәнмесез? Бу кабергә нинди кеше күмелгән? Берәү дә күмелмәгән. Ничек инде берәү дә? Ташта аерым ачып язылган бит. Нагайын бу хатынның сыйыры я сарыгы югалгандыр да, минем белән сөйләшеп торасы килмәгәндер. Сукмак мине түтәл бакчасына алып менә. Башлары кисеп алынган айбагыр таяклары кәбестә күчәннәр арасыннан бара-бара бер ишек алдына килеп чыгам. Ян тәрәзәләре белән салкынга карап торган йорт кәмәшендә җан әсәре барлыгы сизелми. Гүя хуҗалары аны ташлап чыгып киткәннәр дә, шуңа кәефе кырылып, ул яңгыр астында күңелсез генә буйыгып утыра кебек. Башка вакыт булса, мин мондый караңгы шырайлы йортның бусагасында атламас идем. Ләкин Марзия каберенә бик якын торганга, мин кыз хакында булар нидә булса әйтә алмаслармы дип уйлап, кирип чыгарга карар иттем. Ишектәге язуны күреп, кинәт туктап калдым. Украин телендә күмер белән Марфа өйдә юк дип язылган. Яхшылабрак карасам, стеналарның да төрле җирләрендә шундый ук язу. Сәерсенәм. Берәр имтын булса кирәк дип уйлыйм. Өйгә шир кермәсен дип шулай язып куюлары турында ишеткәнем бар иде. Әллә чынлап ташландык юкмы бу югыйсә? Өй алды ишеген әкрен генә төртәм. Идәндә өсте капланган сулы чиләкләр тора. Бер почмакта сыра чүлмәге, сары кабаклар тезелгән. Юк, бу йорт ташландык түгел. Өй ишеген ачып, бусагын атлыйм да бер коңга басып торам. Бер кеше юк. Инде чыгып китмәкче идем, шул вакыт зәгыйфь кенә тавыш ишетелә. Миңа ул идән астыннан ишетелә кебек. Бик сәерсенеп тагын тыңлыйм. Юк, тавыш кабатланмый. Ул да булмый, ыңгырашу ишетелә. Һәм шуның артыннан ук әлеге зәгыйфь тавыш татарча. Саф татарча. Мирали, синме? Күзләрем ияләшеп җитмәгәнгә абайламый торам икән. Түрдәге караватта кемдер кыймылдый. Тавыш та шул яктан ишетелә. Мирали, ник алай иртә кайттың?
Мен тез генә шунда таба атлыйм. Я Хода! Біләкләре сөяккә генә калган бер карчыкмы, хатынмы дип әйтим, караваттан миңа шомлы күзләре белән карап ята. Ахыр ул үз өендә кинәт кенә ят кеше күргәч, бик курккандыр. Мин дә аның мендәдәге сап-сары йөзен, шомлы күзләрен күреп алгач, әллә нишләп киттем. Ул миңа карый, мин аңа, икебез дә сүз башлый алмыйбыз. Шуннан кисәк кенә мин, Марзия, сезнең кызыгыз түгелме, дип сорап куям. Көтмәгәндә татарча дәшкәнгә, төшемме бу, өнемме дип бугай, караваттагы җан иясе күзләрен миңа тери дә ката да кала. Мин тизрәк тагын сүз кушарга шыгам. Ник дәшмисез? Мин кешегә тимим. Кем буласың соң син? Мин сине танымыйм. Күрәсең, ул әле минем бичура түгеллегемә ышанып бетми булса кирәк. Мин үземнең нинди кеше икәнлегемне әйткәч, карчыкның кипкән куллары миңа таба сузыла, күзләренә 2 тамчы яшь чәчрәп чыга. Якынрак кил. Якынрак кил, ичмасам. Күрмимиш. Тәрәзәдәге шәлне алып ташласana. Мин барып, шәлне алып атам. Өй эченә тынып кына яктылык саркый. Улы, үзебезнең татарны күрмәгәнгә 5 елдыр. Картым Миргали монда бердән-бер татар. Берничә ай инде безгәк шире белән газаплана. Соңгы көннәрдә тавык күз өстәлде тагын кичкырын күрми башлый. Синең кебек үзе баручы бер солдат шушыны эчсәң сихәтләнерсең дип сары сәдәт төсле дару биреп калдырган иде. Хәзер ул да бетте. Әрем эчеп кенә бер дә файда күрә алмыйм шул. Марфагыз кем буласың сезнең? Марфабызмы? Мин булам инде ул Марфа. Мәрфуга минем исмем улым. Ахах, ул хатыннары Марфа дип кенә йөриләр. Күршеләребез бик яхшы кешеләр. Кайсы сөтен кертә, кайсы җимеш су биреп чыга. Рәхмәт яусын үзләренә. Марфа өйдә юк дип яздыручылар да күрше хахул хатыннар. Ширидән чыгып торган арада шулай дип язып ишек кәлсәң, Ширинде кайтып кралби икән, янәсе. Картым Миргали татарча гына язмакчы булган иде дә хатыннар. Хахул шире татарчаны аңламас дип украинча язып биргәннәр. Ләкин бу бизгәк янәге күрәсең. Язуга да карамый. Һаман сәламәтләнә алмыйм шул. Карчык минем Марзия турындагы соравымны җавапсыз калдырды. Мин хәзер инде Марзия тагын аларның кызлары я кардәшләре дип уйлый башлыйм. Карчыкның хәле авыр булганга кайтарып сорарга базмыйм. Әстрисым бик килә. Бу йортка шуның өчен генә кирдем дә бит. Марзия алар кызы булып, мин карчыкның төзәлеп җитмәгән ярасына орынсам, аңа бик кыен булачак. Мин һаман бизгәк турында сөйләшәм, карты хакында сорашам, ә кыз турында авыз ачарга куркам. Берәр китап күрсәм, битләрен актарып карамыйча түзә алмый торган гадәтем бар. Киштәдәге китапларга барып ябыштым. Юк, карт белән карчык укый торган китаплар түгел булар. Моны укыган кеше яшь булган.
Бу мөгаен Марзия китапларыдыр. Берсен алам. Буларны Марзия туткан дип уйлыйм. Китаплары исән, ә үзе инде юк. Ул инде кара җир куйнында ята. Карчык белән сөйләшә-сөйләшә һаман китап битләрен актарам. Карандаш белән сызылган урыннарга күз йөгертәм, эзләнәм, нәрсә булса табармын. Марзия укыганмы, әллә бүтән берәү микәнен тәгаен белермен кебек тоела. Шу, ниндидер кәгазь. Дәфтәр битеннән йыртып алынып, карандаш белән генә язылган. Әткәем, әнкәем, кичерегез мине, артык чыдар хәлем калмады. Кызыгыз. Беренче сүзләрне укуга эсселе суыклы булып киттем. Кызыгыз дип кенә кул куйган булса да, моның Марзия булуында шигем юк. Ул бичара үзен үзе үтерден икәнни. Мин карчыкка күтәрелеп карыйм. Безнең күзләребез очраша. Карчык күрсенә уфылдый башлый. Карчык җылый. Мин башымны түбәнгәм. Ул бүленә күз яшьләрен йота сөйләде. Кай вакыт кинәт туктап кала иде дә, бик озак вакыт бер сүз дәшә алмыйча ята иде. Аннан ул янә телгә килә, янә сөйли башлый иде. Шулай туктап хәл җыя, ул бер сәгатьләп сөйләгәндер. Тавышы бик зәгыйф булганга, мин берәр сүзен ишетми калудан куркып, бик зур игътибар белән тыңлап утырдым. Марзиялар аларның бик матур, бик җитез кыз була. Бөтен тирә күрше сокланып туя алмый үзенә. Кызыгыздан уңдыгыз, бәхте түгәрәк булсын диләр. Ана белән ата куанып бетә алмый. Үзләрен бик бәхетле саныйлар. Кызны укыталар, яхшы киендерәләр. Иртә белән җилфердә мәктәпкә чыгып киткәндә, кызның артыннан сокланып карап калалар. Мәрфугат үти кызны үзенә ашата. Яшь чагымда мин дә аның шикелле идем ди. Карт исә миңа охшаган дип бара. Матурлыгы синеке булса, уңганлыгы минеке ди. Яшь чагымда мин фәлән идем дә түгән идем дип сөйли башлый. Алар шулай кызларның матур сыйфатларын үзара бүлешәләр. Әйе, сугыш булмаган булса, язмыш аларның гаиләсен монда китереп ташламасын. Әнкәсе дә бүген бизгәк ялкынында киеп, булай кибеп ятмас иде. Без дә гадәттәнгән хезмәтебезне ташлап, кулыбызга үлем коралы тотып монда йөрмәс идек. Яшьләребезне матур яшьлектән, сабыйларыбызны рәхәт балалыктан мәхрүм иттеләр. Фашист аждаһасының аягы баскан җирләрдә балаларга карасам, күңелем үзлә. Көлмәсләр, шаярмаслар, сабый килеш картайганнар. Сугыш кабыныр алдыннан Миргали абзый Мелитополь шәһәрендә тимер юлда эшли. Сугыш Марзиялар гаиләсен куып килә-килә, шушы Самодурова авылында атларыннан килеп җитә. Баштарак әле берәү дә немецлар монда озак эләгеп торалар дип уйламый. Менә яңадан үз-үзенекеләр килеп җитәр, фрицларны прангатып куып алып китәр дигән өмет белән яши. Авылның кызлары, егетләре Кызыл армия борылып килгәнче дип урманга кача. Безнең Марзия да алар белән китә. Әмма фронт бик тиз рагая, туп тавышлары ишетелми башлый. Кызларның күбесе урманнан кире авылга кайтырга мәҗбүр була. Немец солдатларының күзенә чалынмаска дип, Марзия битен кормга буяп, иске киемнәргә киенеп, пәри төсенә кирип йөри. Бүтән кызлар да шулай әйтәләр. Үз илеңдә урамга чыгарга курык. Матурлыгыңны күрсәтергә шиклән, кач, пос, таракан кебек ярыкка кысылып яшә. Шул ук кояш,
Шул ук ай, шул ук йолдызлар, шул ук кешеләр. Бер төрле дә үзгәреш юк сыман. Ләкин урамда немец солдатлары. Алар авыз гармон уйнап, җырлап, акырып-бакырып йөриләр. Алар сине теләсә авыл артындагы чокырга илтеп атып үтерәләр. Теләсә этләрдән таяталар, теләсә намусыңны таптыялар. Кичәге кояш, кичәге йолдызлар астында бүген син ирексез, бүген син кол. Бүген синең җиреңә дә, үзеңә дә килмеш әтләр хуҗа. Күңел моның белән һич килешә алмый. Урамга йөгереп чыгасы, бугазларына ябышасы килә. Әмма автомат көпшәсеннән өстеңә үлем сикерергә торганны күрәсең дә, тешләреңне кысып, артка чигеләсең. Бер көнне машинага төялеп авылга немец офицерлары килеп төшә. Узакламый халык арасында котышкыш хәбәр тарала. Имеш, барлык матур кызларны комиссия куеп, Мелитопольдә ачылачак начар йортка алып китәчәкләр икән. Авылны кайгы сөреме баса. Матур кызлары булган ата-аналар кызларын тизрәк берәр яры олактырырга тырышалар. Әмма юл чатларында инде автоматлы солдатлар куелган була. Хатын кызларны авылдан чыгармыйлар. Каршыкларга хәтле битләрен төкерек белән ышкып карап кына уздыралар. Марзияны да комиссияга дәштерәләр. Әле кайчан гына үзенең матурлыгына куанып бетә алмаган кыз бала бүген инде матур булып туу өчен хәсрәткә төшә. Фашистлар килгәч, матурлык кирәксез, зарарлы, алай гына да түгел, хурлыклы бер нәрсәгә әйләнеп кала. Марзия төн буе йоклый алмый. Иртә белән әнкәсе өйдән чыккан арада өстенә күкерт кислотасы сибә. Кызның куллары, аяклары пешә. Бите Марзияның бүгенге дошманы матурлыгы исән кала. Шифаханадан чыккач, яңадан авылга кайтып күренмәскә кирәк булган. Ләкин кая барсын? Ул тагын әти-әнисе янына кайтып керә. Брас ябыккан, агарган, әмма матурлыгы, немецлар килгәннән бирле бәләгә әйләнгән матурлыгы брас да сулмаган була. Картлар кызларының исән сау үз аягы белән кайтып керүенә чиксез куаналар. Тик күңелләренең бер кырые белән иртәрәк кайтты дип пышыналар. Чөнки кызларны әле һаман җыялар икән. Тегендә матур кызлар һаман җитми икән. Марзия кеше күзенә бөтенләй күрмәскә тырышып яши. Мөмкин булса ул хәзер ташка, агачка әйләнер иде, вакытлыча үлеп торыр иде. Авыл кара орман түгел. Кызның кайту хәбәре немецларга барып ирешә. Күңел ачу йорты өчен кызлар җыючы отряд Миргали абзый өенә килеп керә. Марзия тәрәзәдән сикереп төшә. Качмакчы була. Аны түтәл бакчасында куып тоталар. Кыз тегеләрнең кулларын тешли, битләрен тырнап бетерә. Аның кул аягын бәйләп өлгерәләр. Машинага салып, үзләре белән алып китәләр. Артларыннан йөгереп чыккан Марфугат үти, хушыннан язып, урамда егылып кала. Карты Миргали карчыгын күтәреп өйгә кертеп сала. Бер төндә хатынының чәчләре танымаслык булып агара. Карт белән карчык ут йотып хәбәр көткәндә, өйләренә бер көнне ике яклы, ал яңаклы фельдфебель килеп керә. Ул Миргали агайдан ниндидер язуга кул куйдырырга тырыша. Янәсе аның кызы хәзер Германия гаскәренә хезмәт итә, ата-анасына ай сайын фәлән хәтле акча килеп торачак. Менә шушы контрактка кул куй. Миргали абзый, кул куярга минем сезгә кызымны сатканым юк, сез аны талап алдыгыз диде, бүреген киеп өйдән чыгып китә. Көннәр үтә, бүтән кызлардан хәбәр килгәләп тора. Марзиядан юк. Бер көнне караңгы төшәр алдыннан Марзия үзе кайтып керә. Караңгыланганчы авылга кирергә уялып, урманда йөреп торган икән. Элекке матур Марзиядан инде күләгә генә калган була. Ул хәзер көннәр буе башын тезләренә куеп бер урында утыра. Әнкәсе берәр сүз катса,
Жавап кайтару бик газаплы эш булган кебек, кашларын җыера, чырайын сыта, ләкин авызын ачып бер сүз дә әйтми. Кайтуына 5 көн булды дигәндә, Марзия бераз җанлана, азма сөйләшкәли дә башлый. Бер тапкыр ул тегеннән киеп кайткан затлы күлмәген утка салып яндыра да, үзенең өйдә калган ак күлмәген киеп куя. Ананың күңеле сөенә. Кызыбыз әкренләп асылына кайта дип уйлый. Бер тапкыр Марзияның күлмәк өстендә күлмәк киеп күзге каршына барып басканын күргәч, әнкәсе: "Кызым, ник алай кат-кат киендең?" дип сорый. Кыз сәер генә елмая, әнисенең соравын җавапсыз калдыра. Аннары ул каядыр чыгып китә. Аны кич белән әлеге коры елга битендә тезләрен кушып утырган җиреннән табып алып кайталар. Икенче көнне дә аны шуннан табалар. Бер вакыт әтисе аның көрәк күтәреп бакча ягына киткәнен күреп кала. Бераздан шул якка барса, кызы Марзия яр битендә чокыр казыган да, шул чокырга кирип утырган. "Кызым, нишләп чокырда утырасың? Чык, әйдә кайтыйк" дигәч, Марзия әтисен танымаган кебек күзләрен тутырып гаҗәпләнеп карап тора да, калтыранып кинәт чокыр төбенә сеңә. Аптырап киткән Миргали кызын тартып чыгармакчы, алып кайтмакчы була. Марзия үрсәләнеп кычкыра, җыларга тотына: "Сез мине биреп җибәрәсез, куркам, кайтмыйм" ди. Миргалинең өендә бик озакка ачы хәсрәт урнаша. Тоташ кайгылы көннәр эчендә тик бер генә шатлыклы көн булып ала. Кызлар җыючы отрядның 5 кешесен коры елга төбеннән үле килеш табалар. Авылның хәсрәте өчен кемнәрдер шулай үчне кайтара. Әмма бу куаныш тозакка бармый. Эсэс отряды килеп, ярты авылны кара күмер итеп китә. Марзия ашарга да, хәтта кунарга да кайтмыйча чокырда утыра башлый. Ата белән ана нишләргә белмиләр. Кызны өйдән чыгармаска бикләп асарга уйлыйлар, ләкин Марзия я качып, я алдап чыгып китә. Атасы чокырны күмеп тә карый. Марзия барып яңадан казый. Инде ахырда килешәләр. Бер нишләп булмый утыра бирсен диләр. Аш үлем белән үлмәсен дип, ашарына илтеп бирәләр. Бәла өстенә бәла килеп кенә тора. Марзия күршеләренең кече кызлары Наденьканы үзе белән чокырга алып йөри башлый. Алып бара да көннең көне буе җибәрми. Күршеләре зарланып, Миргали абзый янына керәләр. Ул бичара нишләсен? Үз баласын бәйләп куярга кулы бармый. Тик шулай да өйдән чыгармаска вәгъдә бирә. Ләкин Марзия беренче көнне тәрәзәне батып чыгып кача. Наденьканы уйнап биргән җиреннән тотып, чокырга алып китә. Күршеләр барып әйтәбез дип куркыта башлыйлар. Бүтән бер чарада калмагач, атасы Марзияны бау белән стенага бәйләп куя. Үз балама үзем әҗәл теләгән чакларым күп булды. Мискин. Марзия ябыгып сөяккә генә калды. Өсте башы тетелеп бетте. Яхшы күлмәк кидерергә теләсәм, кими. Укырга киткәндә киярмен торсын ди. Ул бит медицина институтына керергә теләгән иде. Кышлап кидерсәм, шунда ук салып атып, искесен киеп куя иде. Күз киеге булып шулай йөри торгач, бер көнне Марзиябыз юкка чыга. Китаплар тотып, кичкырын авыл урамыннан барганын күреп калучылар булган. Кая барасың, Марзия, дип сораганнар. Мәскәүгә укырга киттем. Әтигә әйтмәгез, дигән.
Белгеле, аның сүзен берәү дә җиңгә алмаган. Артыннан кызганып карап калганнар. Эзләп карагансыздыр бит. Эзләмәгән кая инде ул? Атасының бармаган җире калмады. Юк. Суга төшкән шикелле югалды. Кабер? Кабергә Марзия чыгарып кертәләр. Атасы шунда ташта куйды. Яңгыр суыннан тәрәзә пыяллары җыйды. Үй эче караңгы. Йодрыкларымны тез башыма кадап мин хәрәкәтсез торам. Карчыкның сулы шалганы да ишетелми. Вакыт-вакыт уфылдап куймаса, аны үлгән дип уйларга мөмкин булыр. Ул тәмам кипкән, саргайган. Мин карчыкны тынычландырырлык бер сүз әйтә алмадым. Күңелем сызлый. Күңелем әрни. Әйе, сугыш булмаган булса, язмыш аларның гаиләсен анда илтеп ташламас иде. Без дә гадәттәнгән хезмәтебезне ташлап, кулыбызга үлем коралы тотып, анда йөрмәгән булыр идек. Сез язучы Ибраһим Газиның «Югалган Мәрзия» дигән әсәре буенча эшләнгән радиоспектакль тыңладыгыз. 1970 еллар башында әзерләнгән бу тапшыруда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары Зәйтүнә Халиуллина белән Фатих Кульбарисов катнашты. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.